Сезнең кулда Ватан, ирлек, хөрлек, батырлык һәм рухи азатлык. Сезнең иңдә сүнмәс яшәү көче, таулар сыман чиксез җаваплык. Сезнең күздә дәртле, якты очкын, яшәү өчен көрәш, сыналу. Сезнең янда шундый рәхәт безгә, сезнең янда рәхәт тын алу. Сезнең сүздә яшәү көче хисе, бу дөньяның бөтен матур төсе. Сездән башка дөнья сүнәр кебек, сездән башка яшәү булмас төсле. Сезнең җанда мәңге сүнмәс ялкын, сездән башка безгә шундый салкын. Сез түлисез гомерегез белән илебезнең тыныч яшәү хакын. Рәхмәт сезгә көчле куллар өчен, сездән үрнәк алыр уллар өчен. Рәхмәт сезгә җирдә булган өчен, яшәү дәрте булып туган өчен.